Aytganimcha, islom ул религия түгел, дин дигән сүз ул канун дигән сүз. Аллаһ үзенең канунын, законын биргән һәм кешеләрне ничек яшәргә кирәк икәнен өйрәткән. Үзе ул ганиюн, бер нәрсәдә дә мохтаҗ түгел. Шуңа күрә теге гарәпчә киенеп йөрүләр, сөйләшүләр, гарәпләрнең гореф-гадәтләрен, ритуалларын үтәү бу инде саташу юлы. Әйтик, шул ук намаз. Коръәндә намаз юк, таба алмыйсыз. Аллаһ үзенең китабын мубин ди, ачык ди, аңлаешлы ди, бәйнә ди, җентекләп бәйнә аңлатылган ди. Үзенең законын, аның бит инде законы аның китабында гына. Тик анда намаз юк. Шулай ук хадисләрдә дә юк. Хадисләрне язалар 150 елдан соң, Мөхәммәд үлгәннән соң дип карагыз. Һәм язалар гарәпләр дә түгел, перслар. Бухари, Муслим, Маҗа, Дауд булар перслар. Анда да юк. Менә бу руханиларның фикх китабында намаз. Кеше язган китапта. Аллаһның кануны, законы аның китабында гына. Кеше Аллаһ исеменнән бер нәрсә яза алмый. Шулай ук Коръәндә салат дигән сүзне алдалап намаз дип тәрҗемә итәләр. Әле ике сүзне шулай тәрҗемә итәләр. Акимус салат белән салатны. Алар икесе бөтенләй ике төрле сүз. Салла гарәпләрдә ияреп бару дигән сүз. Әйтик, менә булышу һәм ияреп бару. Әйтик, ат икенче булып килә икән, беренче ат артыннан бер дә калышмыйча. Шуны гарәпләр салла диләр. Һәм Коръәндә Мөхәммәдкә салла кылыгыз диелгән. Ник кешегә намаз укып булмый бит инде, шулай бит. Булышыгыз дигән. Һәм капиталистны җәһәннәмгә салла дип әйтә. Аягына чылбыртагыз да салла, җибәрегез дигән сүз. Менә шул чылбыр артыннан ияреп бару салла була инде. Ияреп бару дигән сүз. Акимус салат ул инде акиму булдырыгыз дигән сүз, намаз укыгыз дигән сүз түгел, уку бөтенләй икенче аңлата алыймы? Кара, теге Коръән дигән сүз менә уку дигән сүздән килә инде, диме? Икра. Кешеләрнең Аллаһның диненә, Аллаһның шушы китабына ияреп баруны булдырыгыз дигән сүз, акимус салат. Әйтик, акимуд дин диелгән Коръәндә. Теге Аллаһның законына, аның канунына иярүне булдырыгыз дигән сүз. Атиму ат-Таурат дигән. Тауратны җәмгыятьтә теге кешеләрнең иярүен закон итеп куегыз дигән сүз. Нәрсәне аңлата. Шулай ук Аллаһ әйтә бер шигырендә, Коръәндә инде кайбер кешеләргә без ди гореф-гадәтләр, менә ритуаллар эшләргә мөмкинлек бирдек ди. Син алар белән ди, теге гызыгыга кермә ди, алар белән талашма ди, син туры юлда дип әйтә. Анда инде капма каршы китерү күренеше, син гореф-гадәт эшләмәүче туры юлда булып чыгасың, алар эшләүчеләр адашканнар булып чыга. Шуңа күрә исламда бернинди дә намаз юк. Намаз ул хадисизмда, религиядә.